Безнең гаиләбездә зур бәйрәм дип башлана чираттагы котлау хаты. Арсай авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Иске Күктау авылында матур гомер кичерүче. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң яраткан, иң газиз кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәем Гөлнара Мәсгуд кызы Камалованың 50 яшьлек алтын юбилее. Без кадерлебезгә матур бәйрәме көнендә йөрәгебездән чыккан иң саф, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Иң беренче чиратта ныклы тазалык телибез. Кырыштай нык сәламәтлек белән якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, пар канатың сөекле әтиебез белән тигезлектә, иминлектә, гаилә бәхетендә кадерләп үстергән балаларыгызның кадер-хөрмәтен, игелекләрен татып, хәерле гомер кичерергә насыйп булсын сиңа. Ходай бүләк иткән барлык гомер бәйрәмнәрен кадерле балаларың, оныкларың, якыннарың, туганнарың белән каршы алып, тормыштан ямь һәм тәм табып яшәргә язсын. Безнең кадерле кешебез Моллык чорында Ямле Арсай авылында 1969 елның 10 августында Нәгыймә һәм Мәсгуд Галиевларның ишле гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Ай үсәсен көн үсә. Бала чагы яшьлек еллары туган авылында үтә. Укуын тәмамлагач, Бәләбәй педагогия училищесына укырга керә. Кулына диплом алгач, хезмәт юлын Нефтекама шәһәренең балалар бакчасында тәрбияче булып башлый. Һәм бар гомерен, булмышын яшь буынга белем, тәрбия бирүгә багышлый. 1991 елдан башлап, бүгенге көнгә кадәр сөеклебез Иске Күктау мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшли. Аның укучылары республика, район конкурсларының, олимпиадаларының призерлары. Кадерлебез югары категориялы укытучы. Коллективында авылдашлар, ата-аналар, балалар арасында зур хөрмәт, ихтирам яулаган шәхес ул. Гаиләсендә тугры тормыш иптәше, иң назлы, ягымлы әни, нәнә ул. Сөеклем Гөлнарам белән яшьлек таңнарында кавышып, менә инде 28 ел тату гомер кичерәбез. Ике баһадир ул тәрбияләп үстердек. Икесенә дә югары белем бирдек. Бүген улларыбыз Уфа шәһәрендә яшәп, эшлиләр. Без бүген бәхетле картәтәй белән нәнәйбез. Олы улыбыз Илмир, киленебез Клар белән Әмир исемле онык бүләк иттеләр. Мал туарын, кыш-кыртын асрап, бакчасында җиләк-җимешен, яшелчәләрен үстереп, булганны канәгать булып яшибез, Аллага шөкер, дип яза тормыш иптәшегез Флорид Фазрахман улы. Ары табахат юлларын улларыгыз дәвам итә. Безгә ике бертек улларыгызга бар йөрәк җылларыгызны биреп, без авырганда төн йокларын йокламыйча, безне хәстәрләп, күз карасыда карап үстергәнегез өчен, олы тормыш юлына аяк басырга ярдәм иткәнегез өчен, безгә кылган изгелекләрегез өчен без сезгә гомергә рәхмәтле. Безнең әниебезнең кулларыннан гөлләр тама, ул бик уңган, киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Үстергән гөл чәчкәләре күзләренең явын алып тора, бар җиһанга матурлык өсти. Пешергән камыр ашлары дисеңме, телеңне йотарлык була. Рәхмәт, безне кочак җәеп каршы алып, безне бүген дә хәстәрләп яшәгәнегез өчен. Алтын юбилеем белән котлап, бүген сиңа җир йөзендәге иң изге теләкләрне телисе килә. Бүгенге көндәге кебек чибәр, уңган булып кал. Алдагы көннәрдә дә йөзеннән елмаю китмәсен. Гел шулай олы җанлы булып, һәр дуасы иртә сиңа бары сәламәтлек, шатлык, куанычлар гына алып килсен. Балаларыңның игелеген күреп, әтиебез белән тигезлектә, ак бәхетләр диңгезендә йөзәргә, шатлык, куаныч дулкыннарында кыйынып, безнең терәк булып, кадер-хөрмәттә, күңел тынычлыгында матур, хәерле гомер кичерергә язсын. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең,
орыннарың болсын гел түрдә. Йөрәгебезнең нечкә кылларыннан чыккан изге теләкләрне сиңа юллап, тормыш иптәшең Флорид, улларың Эльмир, Эдуард, киленең Клара, ныгың Әмир. Ходай Тәгалә сезгә шушы якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, тоеп яшәргә тагында көч-куәт, дәрт, ныклы сәламәтлек бирсен. Хөрмәтле Гөлнара Мәсгуд кызы, бәхет, шатлыклар белән үтсен һәрбер киләсе көнегез. Туган көннәрегез елда бәйрәм булып кына кабатланып торсын. Якын кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. 50 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Tuğan günün, günlüğüne dert düzü dersin.